Менем инде балачак хатирәләрем, ул да әлеге дә баягы авыл белән бәйле. Чөнки ул үзенә бер мөгъҗиза иртән әтәч тавышына авылда уянуы, иртән торып чыгасың, ишек алдында шундый йомшак кына, кечкенә генә бәбкә үләне үсеп утыра. Һәм инде иртән иртүк торсаң, бигрәк тә шул бәбкә үләненә чыгып басасың да һәм үзеңнең аякларыңда әле генә яңа гына төшкән чык тамчыларын тоясың. Инде алга таба иртән иртүк көтү китә. Көтү киткәннән соң бабаң белән бергәләшеп, мотоциклга утырып, басуга инде печән чабарга чыгып китүләре. Ансы аерым бер хатирә, мәтрүшкәләр үскән, басуларда йөрүе, басуларда бил буе үскән печәнне чабуы, шушы печәнне инде матур иттереп, йөккә төяп, бабаң белән бергәләшеп, әле әйтергә кирәк, шул печәнне төягән вакытта аның белән бергә җырлый-җырлый төйсең әле син. Ул печәнне җырлый-җырлый чабасың, һәм шушы җөкне төяп, матур гына иттереп кайтып китәсез икәүләшеп. Инде кайткан җиргә сине үзенең тәмле ашлары белән, үзенең салган икмәкләре белән, авыл каймагы белән, сине әби көтеп тора, үзенең тәмле шулпасы, тәмле ашлары белән. Шул тәмле ашларны ашаганнан соң төшеп китәсең, кая су керергә, Менә шушы бөтен хатирәләр хәзер искә төшсә, мин әйтер идем, хәтта сагындыра дип, чөнки ул чактагы менә шушы басудагы иртән торып тойган чык тамчылары, булар нишләптер хәзер берсе дә шул кадәрле бик якты эмоциялар белән нишләптер чагылмый. Бу хатирәләр нишләптер югалып бара димсең, ләкин аларны кызганычка каршы тойган юк. Бер бәхетле көнем булса, менә әйтсәләр миңа, бер бәхетле көнең булса, берәр көнеңә кайсы көнеңә кайтыр идең дип сорасалар, мин әлбәттә бер дә уйламыйча шушы авылдагы бер бәхетле, якты, матур балачагыма кайтып килер идем.